Hürmetli tamaşaçılar, qonaqxana bizga rahim etiniz. Bizdə qonaqda Abdulla Kariyev ismindəgi yaş tamaşaçı teatr artistlari Ilnaz Habibulin həm Alsu Shakirova. İsәнсез, hürmetli qonaqlar. Xeyirli ertə. İsәнсез, инде премьерлар гөрләп үтте. Сезне бик күрүбезгә бик шатбыз. Вакыт тап килгән өчен инде сез ял итәсездер, һәр ардыгызмы? Ишкәнебезчә көне-төне театрда булдыгыз. Сөйләп китегез әле хисләрегезне. Премьерлар гөрләп үтте, чынлап та ардык дисәк тә булай, рәхәт ару теге эшләр, шундый премьерлар үтте, тамашачыны сөендердек, яңа спектаклебез белән. Тамашачы бик әйбәт кабул итте. Бу инде балалар спектакле генә түгел, гаилә өчен дә бик матур спектакль булды. Тамашачы кабул иткәч, безгә бит үзебезгә дә бик рәхәт. Хәзер инде безнең әз генә яллар вакыты яңа елга кадәр. Яхшы. Театр бүгенге көндә кызыклы форматта төрле әйберләр тәкъдим итә, эскизларны күрдек. Менә бу кроссинг нәрсә ул? Тамашачы аны ничек кабул итә? Тамашачы ничек кабул иткәнен без бик күреп бетермибез. Без бит ул вакытта сәхнә артында. Анда инде төрле китаплар бар икәнен беләбез, без аларны күрәбез. Шул китапларны алып, һәрбер кеше буш вакытында укып ала. Anlaşıldı. Demek инде bu İngiliz sözündən kitap дигән сүз әйе. Премьерларга килгәндә, ут чәчәге, кәҗүл читек, тагын нинди премьерлар көтәлә? Яңа сезонга нинди нәрсәләр әзерлисез? Иң беренче премьера безнең ут чәчәге булды. Ул безнең наркоманияга каршы дип, наркоманияга каршы чыгу турында инде спектакль булды. Икенчесе кәҗүл читек, ансы безнең дин белән бәйле инде. Кәҗүл читек ул Гаяз Исхакыйның 140 еллыгы уңаеннан куелган әйбер. Аның режиссеры Ринат Абый Аюпов, аның хәтта пластикасында Ринат Абый Аюпов үзе куйды. Анда инде яшь композитор Миләүшә Хәйруллина һәм яшь рәссам Илшат Вилданов. Шуңа күрә шундай яшь команда җыелды. Үзенчәлекле состав, яңа состав. Авторда безнең театр өчен яңа Гаяз Исхакыйны безнең әле куйганыбыз юк. Һәм инде беләбез, Гаяз Исхакый ул бит татар кешесенең көнкүреше турында язган, милләт турында, дин йолалары турында. Менә кәҗүл читектә шул турыда. Һәм инде ул гаилә спектакле килеп карагыз, көтәбез сезне. Инде киләсе премьералар безнең тагын бер премьерабыз үтеп китте. Ул Ай кызы Зөһрә. Зөһрә. Ул балалар өчен бик кызыклы спектакль. Анда курчак театры. Анда курчаклар уйнаталар. Тагын Ләйлә вә Мәҗнүн. Ул безнең бик көтелеп ала торган премьера 15-16 декабрьдә. Ул бик кызык форматта яңа эксперименталь камер спектакль була ул. Анда бары тик 30 кешелек кенә урыннар була. Һәм ул шундый бик үзенчәлекле әйбер. Аны да килеп күрегез. Асыл кыз җыры артыннан ул инде безнең яңа ел тамашасы да булып күрсәтеләчәк. Яңа ел тамашасы безнең 25 декабрьдән башланып китә. Асыл кыз җыры артыннан ул Рүзәл Мөхәммәтшин, аның авторы, бик кызыклы әсәр булып чыкты ул. Килегез, күрегез. Яхшы, рәхмәт. Быел театрның 30 еллык юбилей. Сез бу бәйрәмгә ничек әзерләнәсез? Юбилейга әзерлекләре спектакльләр белән бергә бара. Бер рәттән бик гадәти булмаган тамаша көтеләчәк. Ул гына да түгел, әле безнең фаяны яңарту эше дә алып барыла һәм безнең логотипны яңарту эшләре дә бер рәттән шулай алып барыла. Барысы да параллель бара инде. Параллель белән бөтенсе бергә. Гөргә кирәк инде. Инде иҗади планнарга килгәндә, планнарыгыз белән дә уртаклашып китсәгез иде. Иҗади планнар, яңа рольләр безгә көтәбез инде һаман, премьералар булып торсын. Артист тормышы шундый инде, яңа рольләргә өметләнеп яшибез. Дөресен генә әйткәндә, без инде менә кичкенә балалар булгач, Ильяс Кariyev театрына атна сайын йөрибез. Анда ниндидер менә шундый кызык мөхит, бәйрәм кебек килеп керәсең, анда персонажлар каршы ала, алар белән фотога төшәсең. Ул бик күңелле, балаларга гына түгел, үзебез өчен дә бик күңелле. Димәк, миңа да барырга дисең. Бар, Ильяс. Яхшы, сөйләштек. Чакырып каласызмы? Әлбәттә, килегез. Тамашачыларны әйдәгез, дәшеп калабыз Кariyev театрына. Әдилә кызык дип уйлый. Рәхмәт бик зур килгәнегез өчен. Инде уңышлар телибез сезгә. Яңадан яңа спектакльләр, яхшы әсәрләр,
шәп тамашачылар телибез. Рәхмәт. Килегез. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Бездә кунакта Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театры артистлары Илназ Хәбибуллин һәм Алсу Шакирова булдылар. Кунакларыбыз белән сау булашабыз һәм Кариев театрының сәхнә арты тормышы белән танышуыбызны дәвам итик. Хәзерге вакытта Габдулла Кариев исемендәге яшьләр театрында репетиция бара. Һәм бу кайбер артистларның сәхнә артындагы тормышлары белән танышыр өчен бик яхшы мөмкинлек. Әйтегез, аларның грим бүлмәләренә күз салыйк әле. Күп кенә артисткаларның хыялы булган Галия Бану ролен башкаручы Алсу Файзуллина. Галия Бану, Зәйтүнә, Сәрвәр. Әле берничә ел гына эшләвенә карамастан, Алсуга күп кенә төп рольләрне ышанып тапшыралар. Ә бит театр артисты булу аның уена да кирип карамый. Минем артист булуым ул кинәт кенә булып чыкты. Ул консерваториядә укыганда мине чакырдылар яшь тамашачылар театрына, Галия Бану роленә. Ул 2009 елда ук иде. Һәм мин шулай адымымны Галия Бану спектакленнән, Галия Бану роленнән башлап җибәрдем. Алсу инде безнең консерваториядан килгән актриса дип саныйм. Менә шул кадәр Ходай Тәгалә сәләт биргән. Ул җыр сәләтеннән, әйме, аңа драматик һөнәр биргән Ходай Тәгалә. Буш вакытларында Алсу бөтен театрны менә шундый моңлы тавышка күмә. Тик менә җырлап утырырга хәзер инде бик вакыты юк. Ул яшь бала әнисе. Мин хәзерге вакытта кичкенә бала тәрбияләп үстерәбез ирем белән, Аллага шөкер. Хәзерге вакытта минем бала карау һәм эш тызбыз телендә чабабыз. Алсу белән аралашкан арада күз күлмәк тигеп утыручы Гөлназ Галимуллинага төште. Мин кул эшләре белән күптәннән шөгыльләнәм инде. Шундый вак эшләр, тегү эшләре бик яратам. Гөлназ бер генә минутта тик утыра торганнардан түгел, кулыннан да килмәгән эш юк. Тормышта гына түгел, сәхнәдә дә ул шундый. Юктан гына режиссерлары аны универсаль актриса дип санамый. Ул бер кайчанда теге бу вак роль дип читкә китми. Яисә зур теге мәгънәлерәк, көчлерәк роль була икән. Ул аның bütün нечкәлекләрен күз алдында тотып эшли. Ул тырмаша, ул ябыша, ул җылый, ул сораулар бирә, образны күбрәк белергә тели. Һәм ниһаять барыбер образны үзенә сеңдереп әйме. Ул Гөлназны үзендә юкка чыгарып, шушы образ белән теге кем әйтмешли шумып, шуны белән бер бөтен була. Мин малай рольләрдә уйныйм, бик яратып уйныйм аларны. Нигез ташларында минем Флорид роле. Менә безнең күптән түгел генә әйтәле күбәләк спектакле чыкты. Анда Апуша ролен уйныйм. Икенче бер грим бүлмәсендә без китап укып утыручы Зөлфәт Гәрәевне очраттык. Китапны ул кирәк булганга укыймды. Театрда буш вакытлар бик сирәк тисә дә, Зөлфәт аларны файдалы итеп үткәргә тырыша икән. Буш вакытта без киләбез иң беренче нигә бию дәресләре безнең монда. Икенчедән безнең вокал дәресләребез шушында үтә. Үз үстеңдә эшләү, кабаттаган менә шуңа кире кайтабыз, ул инде үз үстеңдә эшләү. Әгәр сиңа кирәк икән ул, син инде киләсең вокал дәресенә. Син сизәсең икән сиңа бию кирәк икәнен, биюгә дәген киләсең. Зөлфәт һәрбер эшне җиренә җиткереп башкарырга ярата. Аның өчен иң мөһиме нинди генә роль бирүләренә карамастан, үзенчәлекле якларын табып, ышандырырлык итеп башкару. Ул акыл белән хис итә, акыл белән эш итә. Анда бик зур темперамент, аның эчке темпераменты бар аның әйме. Көчле темперамент. Шулай ул күп укый, хәрәкәтләнә. Менә бу 3 яшь кеше, 3 яшь артист, ул безнең яшьләрнең арасында шул теге әйтик мәрҗәннәрнең берничәсе генә. Аларның һәрберсенең театрда үз урыны бар. Алар шушы әйтик менә шушы тулы бер букетны үзләренең әйтик анда формасы белән, төсләре белән шушы театр сәнгатен алар тутыралар.
Кеше үзе теләгән кадәр генә бәхетле була дигән Галимҗан Гыйльманов. Үзегезгә шикләүләр куймагыз, шиксез бәхетле булыгыз дип телибез. Амин. Амин диясе генә кала. Һәм инде студиябезне хезмәттәшләребезгә тапшырабыз. Алар сезне иртәгә яңа тапшыру белән